TMTV. Ач кешегә аш кирәк, тук кешегә баш кирәк ди татар халык мәкале. Ә безнең телевизион тамашачыларыбызга тәмле көрәш тапшыруы кирәк. Атна саен ТМТВ телеканалында иң тәмле тапшыру, тәмле көрәш. Һәм дуслар, без башлыйбыз, каршы алыгыз. Бүген бездә кунакта ТМТВ телеканалының тулаем ТМТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, Рәхим ит. Бүген сөйләшәбез. Аһа. Сәләмсез. Сәлам, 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 Алмаз. Гречка алып килдеңме? Макаронмы? Э, юк. Онмы? Монда шулай ук э, кирәкле һәм э, хәзерге вакытта юк әйберләр белмим хәзерге вакытта. Дефицит. Әйе, без тапшыруны төшерәбез. Менә, менә мондый Нәрсә әйбер икән? сиңа хәзерге вакытта бик кыйбатлы. О, Алмаз, Алмаз! Рәхмәт! Монысы шулай бит. Каян таптың син моны? Син миңа Әйе. адресын әйт әле. Әйе, Дуслар. Бер кайда да юк, бер кайда да юк. Һәм инде монысын бераз гына кулларыңны да сөртеп алсаң, шулай ук бик әйбәт әйбер. Ә, Иптәш Һәм бик баш кирәкле. мөхәррир, бер сорап бирсәм ярыймы? Әйе, ярый. Боларны шәхсән үземә алып кайтсам ярыймы? Әлбәттә. Үземнең әлбәттә. өемә, Сиңа- минем гаиләгә. Сиңа, син безгә кирәк, шуңа күрә сиңа. Рәхмәт. Все. Бу минеке, дуслар. Все. Мин моны хәтта артка да алып куймыйм менә. Сез күрмәдегез бер нәрсә дә монда Алмазның бүләген. Алмаз тапшыруыбызның шартын, кагыйдәсен мин сиңа аңлатып тормыйм. Чөнки син һәрбер тапшыруны карап барасың. Син мәҗбүри рәвештә карап барасың. Шуңа күрә игътибар экранга, әйдә таныш булыйк сиңа каршы көрәшүче белән. Шайдуллина Регина, 26 яшь, Казахстанда туган. 5 ел элек Казан шәһәренә күченгән. Дизайнер һөнәрен үзләштергән. Әлеге вакытта тату-мастер булып эшли. Дөнья буйлап сәяхәт итәргә һәм китаплар укырга ярата. Киләчәктә үзенең тату салонын булдырырга хыяллана. Я, Алмаз, таныштык. Тату мастер Регина белән. Әйе. Тату дигән бу теге, тату. Тату мастер. Тату, татулаштыру. Әйе, татулаштыру, да. Шулай дип әйтик инде без. Э, Күрсәтимме нәрсә, нинди рецепт юллаган безгә? Инде күрсәтмичә. Тадам, тадам. Әйе, Син моны нәрсә икән беләсеңме? Бу беләсеңме? Бу э, мантыйның бер төре миңа Иә, калса. аңладым мин. Бу Катлауландырылганмы, җиңеләйтелгәнме? Әй, бу, ал- э, ничектер ленивый манты дип аталмый. Бу моны нишләгәннәр беләсеңме? Моның исеме бар шундый, менә. Нишләгәннәр моны? У, Ураганнар. ураганнар, әйе. Әйе. Аның исеме дә Ураган. Уралман, ураган. А, Уралман. Ураган. Уралма дип атала. Бик әйбәт. Эчендәге бөтен эчлеге, барлык теге рецептурасы миңа калса шул мантыйныкы кебек. Ягъни сиңа камыр басырга кирәк. Иң җайлы эшләрнең берсе. Э, эчендә фарштыр инде. Әйе. Фарш таптык. Әйе. Фарш бар. Э, менә шуны эшлисең дә, әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән уралма бу уралма белән тәңгәл туры килә икән, фотосы буенча, тәме буенча инде шикләнмим, пешерәсең. Менә бу безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке, синең гаиләңә менә без сиңа тапшырабыз. Син моны оялмыйча рәхәтләнеп э, алып килгән пакетыңа тыгып кайтып китә аласың. Юк икән, бу табаны шул тату мастер Регинага озатабыз. Аңлашылды? Аңлашылды. Аңлашылгач, әйдә җиң сызганылган. Пешерә башлыйбыз. Шулай иттереп Алмаз, Алмаз инде уралма пешерә башлый. Әйе. Алмаз, ну син э, гадәттә яңа ел алдыннан пилмән камыры басканың бардыр инде. Әлбәттә. Токмач басып Әйе, кискәнең гаиләдә бардыр. Мин генә шөгыльләнәм шундый Менә. эшләр белән. Бу. Токмач. Э, Син гаиләдә бит бер бала үскән, әниең өйрәткәндер дип уйлыйм мин сине. Әниең Кем булган. белгән, бәлки кияүгә чыгырсың дип. Әйе. Хәзерге тормышта ышанып булмый. Белеп булмый дип. Әйе. Ну, э, нәрсә, башта инде алырбыз күкәйдән башларбыз, шулай бит. Шулай. Бөтен бөтен нәрсә тормышта күкәйдән башлана. Бөтен тормыш шулай күкәйдән башлана. Әйе. Э, менә ватып, сытып, әле анда бераз гына су салсаң да тагын, әйме? Бик яхшы булачак бераз. Тоз. Суын да салырбыз. Суларын да салырбыз, нан да салырбыз. Монысы безгә әле соңрак кына кирәк булачак. Әйдә, ике күкәйгә генә эшләй, яме Алмаз. Ике күкәй, су. Ну, бу эшне син бик оста башкардың менә. Бик матур. Бик матур. Так, ике күкәй. Хәзер инде монда бераз гына су кирәк. Су, бераз гына су салырбыз. Шулайракмы? Э, җитә. Җитәр? Җитә. Җитәр, Күп булмасын. Безгә аны әз генә ясасаң да җитә, беләсеңме? Кашык белән болгаталармы шушы? Чәнечке белән болгатсаң да була, чәнечке белән читтер бераз. Тизрәк, тизрәк болганырдыр дип уйлыйм мин аны. О, кулларың килешеп тора синең. Әлбәттә. Ярар, Алмаз, безгә бит монда эш кенә түгел, безгә сөйләшергә дә кирәк, аралашырга кирәк. Э, менә апрель. 5 апрель. Иртәгә. ТМТВ премияләре тапшыру тантанасы булырга тиеш иде. иде. Әйе. Ләкин беләбез, безнең илдә шундый ситуация, моңарчы гомер булмаган карантиннар, мәктәпләр ябылды, концертлар кичектерелде, күчерелде дигәндәй. Инде син дә тагын бер тапкыр әйтә аласың безнең телевизион тамашачыларыбызга. Ну, баш э, мөхәррир инде, буларак. Әлбәттә, безнең инде социаль челтәрләрендә э, һәм инде официаль сайтларда сез инде күргәнсездер, э, без инде TMTV премиясен быел 5 апрель көнне түгел, ә инде 30 май көнне уздырабыз. Һәм инде нәрсә әйтергә кирәк? Алла бирсә дип әйтик. Әйе, Алла бирсә уздырабыз. Һәм инде ул быел булырга тиеш инде безнең 5 тапкыр. Без инде башта уйлаган идек теге бит инде. Юбилей тапкыр, әйе, 5 апрель көнне дип, менә шундый юбилей булачак дип. Ләкин нишләтәсең бит, бездән генә бөтен нәрсә дә тормый, шулай бит. Э, бераз гына без аны кичектерергә уйладык. Ну, аның э, каравы май 5 ай бит. Э, әйе, 5 ай. Һәм инде бераз гына җылы көннәр, шулай бит, рәхәт көннәр, 30 май, шулай урамда йөри торган көннәр. Рәхәтләнеп Ниһаять, теге Красный дорожкадан инде җырчыларыбыз туңмыйча, өшемичә уза алырлар дип. Ну, э, без инде аны уйлаган идек, ләкин без аны хәзер бераз гына икенче төрле формада эшлибез. Без аны эшлибез э, пирамида эчендә файда, махсус э, декорацияләр белән матур итеп, күңелле итеп теге. А то без беләбез, кем анда алып барды, шулай бит, салкында җилдә басып тора яисә узган артистлар салкында Кешкә-кешкә керәләр иде, шуңа күрә хәзер алар рәхәтләнеп җылыда, корыда э, матур шушы декорация арасыннан елмаеп, э, безгә сәламнәр юллап, алып баручылар белән аралашып, инде э, сәхнәгә таба уза алалар. Менә шулай. Менә шундый яңалык бу, беренче яңалык булды. Әлеге премия кагылышлы, әле тагын нидер серләрен бүген чишәбезме? TMTV Әлбәттә, премиясе тапшыру без- тантанасының. Әйе, әлбәттә без инде сөйләшербез. Алмаз, син бик күп салмаклы беләсеңме нишләргә кирәк? Аны бул Алмаз, моны бераз менә болгатырга кирәк, бераз болгата болгата салсаң. Тоз да салсаң тагын да әйбәтрәк була. Алай, дөрес, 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 менә ничектер. Гомумән монда теге винчик дигән әйбер белән булса әле тагын да яхшырак. Ну, әлбәттә инде тозны сиңа бирергә кирәк, чөнки тоз салу буенча син белгеч. Тоз уралманы бозмый дигән. Мин бит беренче э, тапкыр монда сиңа кунакка килгәчтен шул тозны күбрәк салганга күрә җиңелдем. Ә, шулай булдымы ни? Шуңа күрә хәзер мин Син көндәшең кем әле ул вакытта? Э, Айваз Садыров дигән бер кеше. Җегет. Әйе. Кара син аны. Бүген Алмаз белмим җиңә алырсың микән, юк микән монда. Сиңа каршы бик көчле көрәшчеләр, көрәшче. Үзең аңладың. Тату мастер. Әйе, тату мастер. Тату мастер дигәннән Андый мондый берәр җиреңдә тату. Юк, ну теге әйтәләр бит кемгәдер кызык дип, мин теге э, бәлки кемгәдер кызыктыр, кемдер ясатадыр, ләкин миңа ничектер андый кызыклык булмады, мин андый әйбергә. Гадәттә бит теге сәнгать кешеләре менә театральныйда укыганнар дип әйтик, миндә анда шундыйлар була бит аларның. Юк, бездә башка кызыксынулар иде. Ә, шулай. Театральный училище артында башка кызыксынулар иде безнең. Я, Алмаз. Бу сыек, сыек була. Әйдә болай эшлибез. Мин сиңа ярдәм итәм. Мин бераз болгатып торам, ә син бераз он өстисең, яме? Он, он, он саларга кирәк. Моны без җәя алмаячакбыз. Он җәя алырга. Сал, монысын тындырдымыз кирәк, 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 кирәк. Так, тагын, тагын, күбрәк, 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 күбрәк. Сал, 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 салып бетер, салып бетер, салып бетер. Куе булырга тиеш э, һәм син аны җәйгәндә ул ябышмаска тиеш. Өстәлгә куна тактасына булды. Так, тотам бераз сал әле, берне. Таблага карыйбыз. Алайса безнең телевизион тамашачылар ышанмыйлар мин камар баса белгәнгә. Ә мин камыр баса беләм. Интернеттан карадым аны. Э, премия турында. Дәвам итәбез. Сөйләшәбез, әйдә. Э, инде безнең э, хәзерге мизгелләрдә менә шушы катнашучылар өчен безнең инде номинантлар сайтта бар, безнең TMTV-ның официаль сайтында. Сез кереп үзегезнең тавышларыгызны калдыра аласыз номинантлар өчен. Шулай без инде аны хәзер киңәйттек, аның вакытын, э, чөнки без аны инде бетерергә тиеш идек, ләкин карантин сәбәпле ул безнең бераз гына э, сузылды. Вакыт озынайтылды. Әйе, озынайтылды. Һәм инде э, рәхәтләнеп сез үзегезнең үзегезгә ошаган җиңәргә тиеш дигән җырчы өчен үзегезнең тавышыгызны бирә аласыз. Һәм инде әлбәттә бер кеше берничә тапкыр тавыш бирә аламы? Әлбәттә, әлбәттә. Бер IP адрестан. Әлбәттә, керә һәм инде үзенең тавышын бирә. Берничә тапкыр бирә ала. Бар, әлбәттә, теге чикләүләр бар. Чикләүләр бар, әлбәттә, көнгә бер тапкыр. Алай булса бит анда утырырга мөмкин берәрсе. Әлбәттә, андый андый очраклар белән без. Булат Бәйрәмов бар. Үзенә генә тавыш биреп. Вот, шуңа күрә көнгә бер тапкыр кереп рәхәтләнеп сез инде үзегезнең тавышыгызны биреп чыгып китә аласыз. Һәм әле аңа карамастан әле безнең бит әле бар тагын, әйтик, экспертлар дигән кешеләр, шулай бит. Алар да әле билгелиләр һәм инде үзләренең сүзләрен әйтәләр. Ул экспертларны без әйтәбезме, кемнәр икәнен? Әлбәттә, ул шулай ук сайтта бар, кем әле кереп карарга өлгермәде, ул инде алар турында без хәзер әйтеп китәбез. Мәгълүмат. Әйе, әлбәттә, инде без э, татар җыры э, 20 дигән э, әйтик, проект белән эшли башлаган безнең апаебыз дип әйтергә кирәк. Лина Арифуллина, әйе. Ул да шулай. Әй, мин Шарифуллин дидем инде, татарчалаштырган идем. Экспертлар составында һәм инде ул да үзенең сүзен әйтә, әлбәттә, карый, бик кызыксына безнең яшь артистлар белән шулай. Әзрәк кенә олырак артистлар белән дә кызыксына дип тә әйтергә кирәк, а то була ташланырга да мөмкин. Вот. Олырак дип мин әйттем инде. Әйе, шулай инде безнең татар халкының бик нәрсә дип әйтергә кирәк, бик теге яраткан кешесе дип әйтергә кирәк, бик аны хөрмәт иткән кешесе Зөлфәт Хәким. Әлбәттә, ул шулай ук экспертлар составында. Ул инде Каян килеп чыкты әле ул дигән сүзгә? Без без аны таптык, кайда икәнен шулай бит без аны алып килдек, утырттык, шулай бит һәм инде ул экспертлар составында шулай ук утыра. Вот. Һәм инде белән басырга кирәк. Сөйләп бетер, сөйләп бетер, әй, экспертларны сөйләп бетер дә. Шулай ук инде әлбәттә, әлбәттә бөтенебез дә белә торган инде безнең Мәскәү зур моны куллар белән басырга. Анысын кул белән басырга кирәк булачак. Бер кулыңны пычратсаң ярый инде, берсе белән генә. Икенче белән оны өстәп торасың. Безнең, әйтик, татар дөньясының, татар дөньясына түгел, гомумән урыс театрында алдынгы артисты Марат Башаров шулай ук безгә якын кеше, шулай ук шушы премиянең экспертлар составында. Марат, әлбәттә инде булмасын эшләр харап. Шулай ук менә күптән түгел, әйтик, Россия Федерациясенең казанган артисты булган Аида Гарифуллина шулай ук экспертлар составында. Һәм инде күпләр аны бәлки исем буенча белмидер инде. Һәм шулай ук Һәм шулай ук менә аны инде күпләр теге исемнән хәзер танымаслар, мин әйтәм Байгали Серкибаев дигән кеше, ул инде А-студия төркеменең, легендар А-студия төркеменең җитәкчесе, мыеклысы. Әйе. Әйе, әйе. Ул шулай. Кебек. Әйе, ул шулай. Безнең экспертлар составында. Һәм инде шулай ук шушы экспертлар составында сезнең дустыгыз дип әйтергә кирәк. Кем әле ул? Кем әле ул? Алмаз Гыйльметдинов шулай ук шушы составта бар. Дустым! Рәхмәт! Так. Мин сиңа шуңа басып бирдем бит инде, дустым. Так, булды, Алмаз. Җитәр чәнечкене газапламаган хәтле. Җитәрлек газапладың син аны. Хәзер кул белән басырга кирәк. Оны сисен әз генә. Калган эше беләсеңме, кул белән, кул белән басып бетерергә кирәк. Шулай ук инде әлбәттә татар дөньясының яраткан артисты, җырчысы Филүс Кахиров һәм инде безнең дизайнер дип әйтергә кирәк Рөстәм Исхаков. Алар шулай ук шушы экспертлар составында. Составында, әйе. Булды. Ну инде моның хәтле экспертлар булгач, инде аңлашыла. Хәзер бу премиянең масштабы да үскән, бюджеты да үскән. Әйе, әйе, әйе. Ярар, Алмаз, син сулагаймы әллә? Юк. Юк, сул белән кар баса башладың, шуңа әйтәм. Монысын алып куйдым. Алып куй син аны. Алып куябыз. Кирәк түгел. Монда куябыз да һәм инде баса башлыйбыз. Шунда баса башла син. Хоп. Менә шулай. Бик кызык камыр басасың син, Алмаз. Ну, әлбәттә, Юк, шуңа аны күрә бит әйтәм бит аны. инде, мин Иң мөһиме беләсеңме, нәтиҗә. Әйе. Иң мөһиме нәтиҗә. Камыр ничек басу түгел. Нәрсә килеп чыга? Шулай бит? Әйе. Беләсеңме, камырны кул белән басырга кирәк диләр. Чөнки анда синең күңел җылың керергә тиеш. Ә хәзерге менә ситуациядә Хәзер син кулны җуып кергәнсеңдер бит инде дип ышанасы килә минем. Җуып һәм инде дезинфекцияләр ясап. Дезинфекцияләр ясап. Хлорка белән җуып. Көлке көлке диярсең, ләкин сакланганны Ходай саклармы дигән дуслар. Шуңа күрә без инде көләргә яратабыз. Ә сез кулыгызны җуыгыз яме, менә алмаз кебек. Чип-чиста булган хәзер алмаз. Ай, бик шәп басып. 30 май көнне кулыгызны җуып килергә онытмагыз. Нигә? Пирамидага. Менә монда, менә монда бераз гына он сипсәң дә була, беләсеңме? Анда. Алай күтәр әле камырны. Камырны күтәр. Син күрәсеңме, ябыша ул. Анда ябышмас өчен. Шулай иттерәләр, димме? Әйе, шулай иттерәләр. Менә шул камыр. Во! Вот. Алмаз, син молодец. Әйбәт бастың, хәзер беләсеңме нишлибез? Без моны алып куябыз да, менә безнең куна тактасы урынына, куна тактасы урынына менә бу өстәл була. Син мондан хәзер рәхәтләнеп, менә бу уклау белән басачаксың. Көт. Менә бит. Җәмәгать, игътибар. Әйе. Алмазга. Алмаз, шулай ук онны алырга, кулланырга. Шулай. Курыкма, син менә монда да сибеп ал, җәясе урынга да туктале. Бераз гына күтәрел, бераз гына күтәреп ал, бераз гына күтәреп ал. Менә моны күтәр син. Менә бу астына. Менә монда ком. Җәй, курыкма. Бар аннан соң җыештырып торабыз аны сиңа. А, менә хәзер инде әйбәтләп, түгәрәкләп. Нәкъ менә пилмәнгә җәйгән кебек юка иттереп җәяме? Алмаз, син җәя тор, ә мин безнең спонсорыбыз турында да берничә җылы матур сүзләремне ирештерим әле. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы, ул беләсез, дуслар, вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Хәзер ул бик актуаль. Интернетка керәсез дә, аласыз таба, казан, кәстрүл өегезгә китереп бирәләр. Яисә инде традицион рәвештә кибетләренә дә бара аласыз. Фирменный кибетләре бар Кукмарада, бар әлбәттә Казанда, Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында Һәм э, Мусина урамы 23 Б адресы буенча шулай ук аларның кибетләре бар. Барыгыз да табалар, кәстрүлләр, казаннар, уклаулар җыеп кайтыгыз. Э, дуслар, Алмаз, камыр баскан арада без монда аңлатыйк нәрсә эшлисе калды. Алмаз, беләсеңме? Син үзең дә чамалыйсыңмы якынча нәрсә эшләргә кирәклеген хәзер? Ну, хәзер инде без менә Моны җәябез. Э, җәябез. Җәябез бер. Җәябез. Фаршны нишләтәбез? Фаршны һәм шуның өстенә хәзер фарш э, фаршны без шулай ук җәябез. Фаршны гына түгел. Сылыйбыз дип әйтергә кирәк. Фарш белән суган кирәк булачак, яме? Э, хәзер суганны турыйбыз вак иттереп. Бу булганмы Фарш белән э, йо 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 алмаз бу әле калынрак, бераз гына калынрак һәм бу ничектер э, түгәрәк формасы түгел, моны беләсеңме? Ничектер бераз түгәрәгрәк формага китерергә кирәк. А, шулаймы? Әй, әй, менә кайсы ягы түгәрәк, менә форма. Э. Хет овал булса да ясарга тырыш, берәр ничек менә шул шул җиренне. Шул итеп татып китерәсең. Ва! Вот. Аңлашыламы? Аннан соң фарш белән суганны бөтенесен бутыйбыз да, өстенә салабыз да, төрәбез дә. Ансын инде, дуслар, без сезгә берничә минуттан күрсәтербез. Тәмле көрәштә реклама. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыру һәм Тәмле көрәш тапшыруында кунакта ТМТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, ну син бик молодец, бик тырышасың. Менә кызып, кызып киттем э, реклама кызып китте. Э, әлбәттә, менә шушы э, кабырны без җәйдек. Булат миңа булышты. Почти түгәрәк чыкты. Әйе, почти түгәрәк. Овал, овал дип әйтергә кирәк. Ярый, ярый. Э, аш казаны өчен мөһим түгел нинди формада аның булуы. Аш казаны өчен мөһим аның туклыклы һәм тәмле булуы. Һәм инде менә менә шушы итне болгатабыз да инде. Без монда су, э, турап суган салдык, э, борыч салдык, тоз салдык та инде хәзер менә болгатабыз да менә шушы камыр өстенә җәябез дип әйтергә кирәк. Җәябез дә аннан соң без аны төрәбез. Алмаз, булмадымы әле? Юк. Хәзер кара карап син карап тор, булды дигәчтен булды диерсең. Премия турында тагын э, бер ике сүз әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, э, билетлар сатуда кем әле алырга өлгермәде, рәхим итегез, шулай бит премиягә килеп карый аласыз. Әлбәттә, э, шушы премия бит инде ул безнең теге телевизион премия дип тә әйтәләр. Әлбәттә, әлбәттә ул була, ләкин ләкин мин хамат сәне әйтеп барам, үз күзләрем белән күрү ул бәре икенче төрле, икенче төрлерәк. Әлбәттә, икенче төрлерәк, шуңа күрә инде алсагыз бик әйбәт булыр иде. Тагын бер сорау бирәсем килә, ул телевизион Э, трансляция алып бару билетлар сатуга бик итмиме? Тәэсир итмиме? Шуңа күрә әйтәм бит инде, бар, беләсеңме, бар шундый кешеләр, кемнәр гомумән концертка йөрергә яратмыйлар. Бар бит инде андый кешеләр. Бар. Ә концерт карарга яраталар. Ә карарга ярата алар каян? Телевизордан. Һәм инде телевизордан алар аны рәхәтләнеп карый ала. Ә кайбер кешеләр телевизордан концерт карарга яратмый. Алар инде баралар э, пирамидага, сатып алалар билет һәм инде э, шунда рәхәтләнеп карыйлар шушы тамашаны. Тамашага килгәндә, әлбәттә, инде без теге э, быел бит инде безнең шундый бер әйтик, э, бик калын җәйме, аһа. Бик калын кирәк түгел. Менә шулай, менә шулай. Без инде быел э, эшләп карадык, безнең Рәсәйне танылган режиссеры белән Рина Рифуллина белән шулай ук без быел да аның аннан ярдәм сорадык шулай бит һәм инде ул шулай ук безгә ризалашты. Ризалашты, әйе, шулай ук безгә һәм аның командасы, ул бит инде Ул дигәчтен генә ул үзе генә түгел, аның бар зур командасы, э, алар бөтенесе дә шундый э, яшьләр, бөтенесе дә шундый күзләре янып тора һәм инде кызыклы кызыклы идеяләр аларның бик күп һәм инде шулай ук алар безгә ярдәм итәләр шушы премиядә дә. Шуңа күрә бик кызыклы тамаша көтелә. Әйе. Дип ышанабыз, дуслар, һәм инде мин ышанам, мин дә анда катнашырмын дип. Э, бик ышанасы килә. Ышанабыз, Чөнки әйе, ТМТВ телеканалы инде беренче көннәренә менә безнеке. Барыбызныкы да. Дуслар. Ну, ансын инде беләсеңме, катнашасыңмы, юкмы икән? Ансын сез билгелисез, дуслар. Әйе. Кереп тавыш бирегез әле зинһар өчен. Ну, катнаштырырбыз, катнаштырырбыз дип әйтергә кирәк, шулай бит. Катнаша, Булат, бәйрәм катнаша. Хет микрофон чыгарып торырга булса да, Булат, без сине чакырабыз. Теге кайбер кешеләр әйтәләр, менә бит инде безнең анда кайбер кешеләр катнашуы билгеле, ә нинди ул теге сайлау мөмкинчелеге дип. Катнашачагы билгеле Булат Бәйрәмовның, ә җиңәме юкмы, анысы әле билгесез, шулай бит. Катнашыр ул, ә бәлки җиңә алмас, шулай бит. Шуңа күрә җиңәме юкмы икән, анысын сез билгелисез. Һәм инде теге Булат Бәйрәмов дигәч кенә, алар быел э, берничә номинациядә э, Күрдем мин анда. көч сынашалар. Әйе, бөтенесе дә э, гаилә белән бәйле. Шулай бит. Җырлы гаилә, э, Теге җыр белән бәйле инде, безнең теге җыр белән. Әйе. Вот шул. Так, хәзер моны әйдәгез без кирәк белән тукта, тукта. Роллар шикелле. Башлыйбызмы, болай терәбезме? Ничегрәк уйлыйсың? Әйдә, менә болай терә башлыйк, болай җайлырак булыр, чөнки бу яктан ничектер ул кечерәк шикелле, һәм терә башларга җайлырак булыр. Менә шул. Бисмилла әйтеп. Шулай. Иң курыкма. Так, әйе. Шулай Булат, премия, премия, шулай бит, премия була, уза Алла бирсә, шулай без инде анда әзер дип әйтергә кирәк, чөнки без бит инде 5 апрельгә үк әзерләнгән идек. Һәм инде 30 майга күчерелү ул бераз гына теге тагын да яхшырак әзерләнеп бетерергә генә безгә ярдәм итте. Үзенә күрә бер стимул. Әйе. Стимул һәм мөмкинлек. Һәм шулай ук әле безнең ТМТВ каналында шулай ук бер яңалык, зур яңалык көтелә. Әлбәттә, инде хәзерге мизгелләрдә без теге алдан ук әйтеп китергә кирәк, без бу тапшыруны бит инде алданрак төшерәбез. Хәзер сез карыйсыздыр, юктыр, бәлки сез инде беләсездер. Без инде ТМТВ каналы яңа проект башлап җибәрә. Аның исеме Яңа йолдыз дип атала була. Яңа йолдыз. Бәлки, бәлки шулайрак та без аны яздырырбыз аның теге. Бу Йолдызлар фабрикасы кебек. Йолдызлар фабрикасы кебек без инде гомумән менә әйтәләр бит инде теге татар эстрадасын үзгәртергә кирәк, татар эстрадасын җиктер өйрәтергә кирәк. Үзгәртеп карадылар инде бит теге. Шулай бит. Һәм инде без дә шушы безнең тамашачыларның соравына күз салып уйладык, уйладык та менә шундый проект эшләргә булдык. Безнең Әле мин дә беренче ишетәм бу турыда, дуслар. Әйе, әйе, әйе. Моны син беренче ишетәсең. Бәлки инде ул вакытта хәзер караган вакытта инде безнең Ишеткән булырсың инде. Әйе, анда инде безнең кастинглар башланган булырга тиеш. Монда кемнәр катнаша ала? Бу нинди проект әйт монда? Кемнәр җырчылар эзлисезме? Алып баручылар. Берсе 18 яшьтән башлап әлбәттә катнаша ала. Ничә яшькә кадәр? Юк, чикләүләр юк. Ә мин дә катнаша алам. Син дә катнаша аласың. Ләкин синең булырга тиеш кызыклы тарихын, бәлки синең булырга тиешендер. Әгерҗе районы Ижбуй авылы җегете кызык бит инде, уже кызык. Әйе, менә бөтен кешене шаккатыра торган синең сәләтең булырга тиеш. Шуңа күрә бездә бит бар, мәсәлән, күп кенә йолдызлар, ә? Бу сәләт түгелме? Андый сәләт түгел. Әйтик, так, моны мин нәрсәгәдер кулга тоттым. Соңрак. Кара, гитарда уйный беләм. Гитарда. Килә аласың. Килә, килә, килергә кадәр килергә түгел, безгә җибәрергә кирәк, үзләре үзләренең җырларын видеода җибәрергә кирәк. Әлбәттә, безнең сайтларга менә аста безнең язылыр шушы адрес, шунда инде сез. Ә 14 яшьлек кызым ярамыймы? Юк, 14 яшьлек юк шул, 18 яшьтән генә башлап. Паспорты бар бит аның. Әйе, булсын, ләкин 18 яшьтән генә без катнаштыра алабыз. Ай, булмады инде. Ярар. Кастингта. Һәм инде әлбәттә, аннан соң без кастинглар Чак. Кастингтан соң без инде берничә кешене сайларбыз да, алар белән генераль контракт. Генераль контракт. Юк, Алмаз, моны кисәргә кирәк. Беләсеңме? Әйдә. Ничегрәк кисербез икән? Болай иттерепме? Әйдә, кисеп кара әле шуны. Син әйт әле миңа аның калынлыгын. Юк, әйтмим мин сиңа. Теге без әйтмибез, без күрсәтәбез. Без әйтмибез, без күрсәтәбез. Ну, якынча менә шуның хәтлерәк инде. Менә шундыйрак. Ярый. Урма, урма кис рәхәтләнеп. Анасын шушы әйтик безгә башта җибәргәч. Анасын берничә шушы зур кастингтан соң без бер 50 кеше тирәсе без инде сайлап алырбыз. Беренче турга. Беренче турга. Анда инде без беренче турны оештырырбыз берәр нинди сәхнәдә. Шулай бит анда инде килерләр шулай ук безнең экспертлар. Экспертлар әле безнең әле билгесез. Экспертларны инде билгеләгәч без әйтәбез әлбәттә. Алар инде әйтик, карап чыгарып, шулар арасыннан түгәрәгрәк. 15 ничә кеше сайлап алачаклар? 15 кешене сайлап алачаклар. Ничә бәхетле кеше узачак? 15. 15 бәхетле кеше. Һәм инде менә шушы 15 кешене без инде эстрадага өйрәтәбез инде, әлбәттә, була безнең төрле-төрле, әйтик, белгечләр. Белгечләр, дәресләр, укытучылар. Дәресләр, әйе. Син үзең дә бит нәрсәдер алып бара аласың, мәсәлән, актерское мастерство дигән. Кем белгән, кем белгән. Һәм инде аннан соң инде булачак безнең гала-концерт, туры эфирда. Шушы гала-концертта кадерле шулай ук тамашачылар инде сайлаячак, әлбәттә. Җиңүчене. Без башта, әлбәттә, шушы гала-концертта экспертлар үзләренең фикерләрен әйтәчәкләр. Менә бу кеше җиңәчәк дип. Ә аннан соң экспертлар әйткән сүзләрен безнең инде әйтик, э, тамашачылар үзләренең фикерләрен белдерәчәк э, сайлау белән. Алар экспертлар белән килешәләрме, юкмы? Һәм инде тамашачы сайлаячак үзенең яңа йолдызын, дуслар. Димәк, монда э, Барс Медиа, ТМТВ телеканал Татар радиосы гына түгел, ә бергә халык белән бергә эш итеп, Әйе. халыкчан йолдыз булачак. Әйе, Шулай бит? халыкчан йолдыз, әлбәттә. Халык сайлаган йолдыз булачак. Көтәбез. Э, Алмаз, э, безнең анда рәсемдә мин фотосурәттә күргән идем. Анда бар кишер. Алмаз, бу ризыкка соңгы штрих калды. Ул да булса кишерне уып, кырып, э, дип әйтик, монда өстенә сибәргә кирәк. Әйе. Э, моның принципы шул, дуслар, э, нәкъ теге мантый пешкән кебек. Су да салдык, без аңа шулпа да салдык. Ну, парда пешә инде күпчелек. Парда пешергә тиеш. Өстенә кишер салсак. Моның әле тагын бер исеме бар, ялгышмасам, Ханума дип аталмый микән әле бу? Уралма, ханума дигән ризык. Да, принципы шул ук инде. Ну, шулай әле аны бит әле э, мантоваркада да пешерәләр. Әйе. Кешеләр. Мантоваркада пешерүчеләр дә бар. Бераз гына оригиналь формада пешерергә уйладык. Шулайрак. Я, бу йолдыз турында без сөйләшеп бетердекме инде? Әйе. Проектның исеме димәк, тагын бер кат. Яңа йолдыз. Яңа йолдыз, дуслар, тиздән сезнең шәһәрдә. Я, Алмаз, булдымы? Булды, булды, Әйдә. җитәдер дип уйлыйм. Инде тәмамлап төгәлләп куйыйк бу. Өстенә генә салабыз. Әйе, өстенә. Бик артык күп кирәкми, сал, сал, әйдә, сал, сал. Булса, кырыйна төшсә, алын бит инде бераз гына. Әле салып бетерәбез барысын. Тәм генә кертә. Тәм генә кертә, әлбәттә. Кара, ничә булды бу? Конечно. Кем пешерә аны? Әй, әй, кара әле, кем пешерә аны? Башыннан ахырына хәтле диген. Ярар, Алмаз. Хәзер монысын да салып бирәм. Булды. Булды, Алмаз, бу хәзер пешә. Э, якынча 10-15 минут. Ә без сиңа кызыклы бер рубрика әзерләп куйдык. Я, Алмаз, рубрика, рубрика Кубика, кубика рубрика диярсең. Э, рубрика шундыйрак исеме юк. Кубика. Э, исеме э, шигырь, эмоция, белмим менә. Исеме икебез бергә уйлап табарга тиештер моның исемен. Шигырь эмоция. Эмоциональ шигырь. Менә. Таратам татам там там. Ну, яңа йолдыз. Эмоциональ шигырь. Димәк, без синең белән хәзер бүлешеп шигырьләр укыйбыз. Мәсәлән, мин укыйм ди. Мин укыган вакытта син бу шигырьне күрсәтергә тиеш. Имеш, укыган кеше. Яшәп бирәсең. Әйе, әйе. Менә менә мин яшим. Әйе, яшисең шул шигырь белән. Аңлашылдымы? Ә мин укыйм. Аннан соң син укыйсың, мин шул шигырь белән яшим. Син укыган Бу камерага карап яшим. Бу камерага карап. Аңлашылды? Э, кем башлый? Мин башлыйммы, син башлыйсыңмы? Так, менә. Ярар, әйдә. Менә башлыйк. Э, беренче шигырь Абдулла Алишныкы икән. Мин эмоциональ укырга тырышырмын. Киттек, әзер булсам. Дөнья гиздем, таба алмадым һич кайда. Сөйгән туган авылым балыклы. Синдәгедәй мул бер байлыкны җир күкрәтеп уңган ашлыкны. Мин шулай гына укыйммыни? Э, синдәгедәй гадел халыкны, синдәгедәй юмарт халыкны очратмадым һичбер вакытта. Молодец, беләсең син бу шигырьне. Беләсең кебек. Так, хәзер. Тоелды. Хәзер син укыйсың, әйе. Менә синең шигырьләр менә монда. Синең шуннан башлана. Мисал Сибгат Хаким. Ага. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын. Без үләрбез, билгеле, тик үкен, үкенечкә калмасын. Киң күңелле бул эшеңнән. Мыскыл ишетсәң. Башта киң күңелдән башла. Әйе. Киң күңелле бул эшеңнән. Мыскыл ишетсәң, вак диген. Таптасыннар, хурласыннар, тик җаның хурланмасын. Бу булды Габдулла Тукай. Рәхмәт. Әйе. Әйбәт. Әйе. Киттек алдагысы. Әйдә, менә хәзер синеке Сибгат Хакимнеке. Юк, юк, синеке, минеке башка булачак. Башка булачак. Әйдә. Ага. Әзерме син? Әзер. Сәлам, минем клубничка. Йөрәгемдәге земляничка, түшемдәге малинка, йөрәгемдәге мальвинка. Елмаюыңны сизәм, крепко мин сине үбәм. Булды. Әйе. Менә шундыйрак шигырь. Синеке киттек хәзер. Так. Сибгат Хәким. Сибгат Хәким, менә бит. Үрләре дә зәңгәр, дулкын-дулкын, ул үрләрнең чиге кайда соң? Башка бер ни дә кирәкми, дусларның мин гомерем буе тойсам җылы карашын. Булды? Булды. Тәмам, рәхмәт. Булды. Э, мин уйлаган монда 5 куплет дип, өчәү генә икән, киттек алдагысы. Әйдә алдагысы. Э, син шулай ук теге шигырьне укыган кебек, яме? Ярар. Сөйләргә, сөйләргә тырыш. Җилкенеп чыкты уртага, үзе дә белми нидән. Ахыры майданга ашкыну 70 бабадан калган. Карыйлар 7 яшьлеккә, көрәшче итеп зурлап, алды ул ипләп сөлгене бик оста гына урап. Уйламый кем алдында да һич артка чигәрмен дип, ышанып, көч тыеп чыккан, әлбәттә, җиңәрмен дип. Шәүкәт Галиев. Э, балалар шагыйре дип әйтсәк тә була. Сиңа калды так, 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 так. Э, менә. Бүләк итче. Әйдә. Фәнис Яруллин. Бер көнеңне бүләк итче миңа, сорамыймын шуннан артыгын. Өр яңадан терелеп китсен әле, үлеп бара торган шатлыгым. Шатлык учак бит ул, ә учакка утын өстәп тору кирәкле. Учак сүнмәсен дип өзеп-өзеп салып торам анда йөрәкне. Йөрәк инде өзелеп бетеп бара. Ягырмын, ягармындыр ахры җырларны, ә ягарга җырларым да бетсә, ни эшләргә калын калыр аннары. Бер көнеңне бүләк итче миңа, синең нурың калсын өемдә, кабызырмын аны кояш итеп, җанда кояш сүнгән көнемдә. Искиткеч матур шигырьләр. Моны ятларга кирәк. Әйе. Җырларга кирәк. Моны Аның э, җыры бар инде. Бармы? Бар. Дип уйлыйм мин. Безнең артистлар андый шигырьне калдырмаслар. Игътибарсыз. Э, соңгы шигырь. Әйе. Телефонный мәхәббәт. Менә бит. Фәнис Яруллин шулай ук. Бик актуаль. Бик актуальный э, соңгы көннәрдә. Яшьләр яраталар бу телефонны. Бик яраталар. Бигрәк тә өйдә утырганда. Карантин вакытында. Телефонный мәхәббәт, менә бит. Э, моны үзгәртә кирәк, телефонга мәхәббәт дип. Әйе. Телефон аркылы. Безнең мәхәббәт бик кызык, телефонный мәхәббәт. Сөйләшәбез, гөрләшәбез, әй, җайлысың, әй, рәхәт. Очрашырга йөрисе юк, ятасың өйдә генә. Кәчтүм чалбарың да тузмый, тора гел чөйдә генә. Чәчәкләр сатып алмыйсың, әзмәс хезмәт хакына. Ә бит пүчтәк чәчәкнең дә бәясе тиң алтынга. Ачуланышкан чак булса, йөрмисең һич үпкәләп. Телефон өзелде дисең, тавыш китсә күпкәрәк. Әй, шәп инде бу телефон, заманасына күрә. Сине шәп егет иттерә, ямьсезлегең яшерә. Хисләрне яшерен түгәбез, серле безнең мәхәббәт. Шулай сер саклый белгәнгә телефонга мең рәхмәт. Кара әле, бу кайчан, кайчан язды икән бу шигырьне? Бу бит хәзерге көндә бик актуальный. Бик. Бу бит бик актуальный шигырь. Әйе. Бу гомумән әле карантинга хәтле дә бик актуальный шигырь. Әйе. Ә серләр саклау дигәннән, телефоныгызда серләр сакламыз, чөнки взломщиклар хәзер бик күп артты, дуслар. Соңгысы. Соңгысы сиңа. Әйдә миңа. Киттек. Айлар үтә, еллар үтә, җитәр ахыр заманы, чибәр кыз дип кычкан идем, ират икән, заразы. Хатыныма бүләк алсам, көне буе шатлана, ну опять бер атнадан күркә кебек кабара. Монысы Нәрсә булды бу такмаклармы әллә бу? Моны автор яза алмаган һәм язылмасын да шул. Әйе, кирәк түгел. Оятын кая куяр мондый шигырьләр язган өчен. Рәхмәт. Алмаз, монда инде теге җиңүчеләр юк, җиңүчеләрне билгеләрбез. Хәзер без берничә минуттан, берничә мизгелдән. Тамашачылар билгеләр җиңүчене. Әйе, юк, мин үзем билгелим монда синең. Ого, карыйк әле күз саласы килә. Нәрсә салабыз? Юк, салмыйбыз монда, күз салабыз Алмаз синең белән. Күз салабыз дим. Әйе, пешә. Пешкән кебек инде бу. Шулай. Инде моңа хәзер дегустация генә ясыйсы кала шулай бит. Әйе, премия турында тагын финальный сүзләрен әйтеп кал да. Әйтәсе булса, калган булса. 30 май көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә булачак безнең 5 тапкыр татар музыкаль телеканалы TNTV премияләрен тапшыру тантанасы. Без сезне көтеп калабыз шушы чарага. Әлбәттә, килегез һәм инде шушы тамашаны рәхәтләнеп күзәтегез, дуслар. Әйе, җәйгә керер алдыннан рәхәтләнеп әйе. Менә дигән концерт тамаша булачак. Көтәбез, көтәбез инде пешеп чыкканын, дөресрәге хәзер дегустацияне. Моны матур итеп тәлинкәгә җәергә кирәк. Аннан соң инде ашап карап, мин үземнең фикеремне әйтермен. Җиңдеңме син бүген, Алмаз? Юкмы дип. Әлбәттә, үлән дә сибәбез янына. Ә болай тулаем алганда, Ничава күренә үзе. Әлбәттә, әлбәттә. Дегустация. Дуслар, шулай иттереп тапшыруыбызның дегустация ясар вакыты җитте. Дегустация кадәр башта без тикшереп карарга тиеш. Алмаз әзерләгән, пешергән бу ризык уралма безгә юлланган уралма белән туры киләме дип. Кара әле. Кара әле. Кара әле, братым. Туры килгән бит бу. Шулай белей. Икәнне. Юк, шул бит инде монда. Ну, ә инде, ну, монда бераз гына матуррактыр дип уйлыйм. Юк, матуррак түгел, монда беләсеңме, ничектер э, башкачарак төргәннәр кебек миңа калса, э, аның ә, асылы шул инде аның. Ну, ансы аңлашыла. Синең менә без зуррак, калынрак иткәнбез кебек тоела. Бераз гына. Бераз гына. Ә калганы барысы шул кишер шул, хәтта үләннәре дә шул ук, күрәсеңме? Үләннәре. Бу яктан мин сиңа бишле куям. Җиңдең дип саныйм. Ләкин без барыбер дегустация ясарга тиеш. Э, баш мөхәррир килдеме безгә? Баш булып җитмәгәнеме? Ләкин без барыбер кабып карарга тиеш. Үзебезнең бәяне әйтер өчен. Тәмле булсын. Рәхмәт Алмаз, тәмле бу. Тәмлеме? Әйе, син үзең. Менә бит, Син үзең искиткеч. дегустация ясап карый аласың. Әйе, ясарбыз. Син үзең пешергән ризыкны ашарга яратасыңмы? Әйе, бик яратам. Э, безнең гаиләне кунакка чакырсаң, әллә нәрсә әзерләп башын катырма. Шунда гына. Шуны әзерләйме? Ярар. Нормально. Ярар. Әйбәт. Моның өчен дә бишле. Шулай булгач, бүгенге җиңүчебез Алмаз Гыйльметдинов дип игълан ителә. Һәм безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаны без сиңа бүләк итәбез. Тормыш чәчкәң Эльвирага, әниеңә, кызыңа кайтып берәр нәрсә менә шундый уралма пешерә аласың. Алмаз. Рәхмәт бик зур Булат, э, рәхмәт э, Кукмара компаниясенә шушындый табаларны э, бүләк иткәннәре өчен шулай бит. Һәм инде әйдәгез әле рецепт юллаучыга. Әйе, рецепт юллаучыга рәхмәтне шулай ук белдерәбез һәм шушы рәхмәтләргә өстәп, менә шушы табаны әйдәгез әле менә аңа җибәрик. Чөнки ул бит теләгән, җибәргән, безнең тапшыруны карый һәм инде минемчә шушы уралманы менә шушы табада пешерер Алла бирсә, сезгә бүләк итәбез. Рәхмәт сезгә. Регина, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Менә бит, Алмаз, рәхмәт. Вот чын җегет икән син. Регина, бу сезнеке. Э, ләкин беләсезме нәрсә? Табаны сез оттыгыз. Моның өчен сез э, Алмазга берәр җиренә үзегезнең салонда берәр ак хәреф булса да ясап җибәрергә тиеш. Ким дигәндә, ярар, шаяртам әлбәттә. Котлыйбыз, дуслар, э, сез дә үзегезнең кызыклы рецептларыгызны, кызыклы, бераз гына авыррак булса да менә шул рецептларны юллагыз безгә. Без аларны тәкъдим итербез. Безнең тапшыруыбызга килгән артистларыбызга, баш мөхәррирләребезгә алар инде шулай әзерләп карарлар. Аннан соң җиңүчене һәрвакыт аша билгеләп, берәрегезгә менә шундый табалар да әле без тапшырырбыз. Алла бирсә. Ялмаз, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Вакыт табып килгәнең өчен тагын теләкләрем булса иде. Син бит баш мөхәррир, син бөтен эфир өчен җавап бирүче җегет. Менә шул кеше инде ул. Сезгә нәрсәдер ошаса да, ошамаса да, мин гаепле. Ул гаепле. Менә бу җегет. Э, нәрсә әйтергә телим, әлбәттә инде рәхмәт э, безнең Э, телевизор караучыларга, безнең тамашачыларыбызга, алар безнең белән булган өчен һәрвакыт безнең рейтинглар югарыда булуның сәбәбе әлбәттә ул сез, сез карыйсыз, ул әлбәттә күренә сезнең каравыгыз, шулай бит сезгә рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Алла бирсә дә бергә булырбыз дип ышанып калам. Һәм көтеп калабыз барчагызны да 30 май көнне Пирамидада кичке сәгать 5-тә ТМТВ премияләре тапшыру тантанасына. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында карап барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.